Hayırlı ertə Россия 1 телеканалында Татарстан яңалыклары туры эфир студиясында Идел Кыямов. Безнең бүгенге чыгарылышта. Экология илкүләм проектына игътибар алабугада урман парклар яңартыла, яшь үсентеләр утыртыла. Яңа елутлары кабына 24 декабрьдә Казанда үзәк чыршыны ачу тантанасы көтелә. Район авылларда да чыршы бизиләр. Ялыгыз күңелле үтсен. Актаныш районы Иске Бугады авылында капиталь төзекләндерүдән соң мәдәният йорты ачылды. Шаллыда шикәр кымы һәм үсемлек майы күпмегә кыйммәтләнгән. Бу сорауга прокуратура һәм башкарма комитет хезмәткәрләре җавап эзләде. Алар шәһәрнең зур сәүдә шелтәре кибетләрен тикшерде. Федераль гаммәви мәгълүмат чаралары 1 гыйнвардан ил хөкүмәте шикәр һәм май бәяләренең иң югары шикләрен билгеләргә мөмкин дип хәбәр итте. Ә Шаллы кибетләрендә эшләр ничек торасың? Шаллыда яшәүчеләр азык-төлеккә бәяләре сизелерлек арткан дип саный. Сатып алучылар бәяләр күпкә арткан товарларны ачыклаган. Сахар стал 50 рублей стоить. Это куда годится у нас? Наполовину. Летом был 25, теперь 50 рублей. Это где? К новогоднему празднику все-таки они стандартно дорожают ежегодно. Но не до такой степени уж. У нас основные продукты, да, мясо, как говорится, молочные продукты подорожали. Крупы, сахарный песок. Все, что необходимое, все цены почему-то поднимаются. Прокуратура хезмәткәрләре ревизорлар булып рейдка чыкты. Күзәтчелек ведомствосына икмәк, он, шикәр, көнбагыш майына бәяләренең ни дәрәҗәдә артуын белергә туры килде. Тикшерү барышында бүгенге көндәге һәм октябрь-ноябрь айларындагы бәяләр документларын сорадык. Чагыштырып карап, әлеге төр товарларга бәяләр арту факты бармы, юкмы икәнлеген белдек. Прокуратура хезмәткәрләре искәртеп узганча, закон 30 календар көн эчендә бәяләрне 30 һәм аннан да күбрәк процентка арттыруга юл куймый. Рейдка башкарма комитет хезмәткәрләре дә чыкты. Алар азык-төлеккә генә түгел, башка төр товарларга да игътибар иттеләр. Азык-төлек булмаган товарлар, бәдрәп кәгазе, теш чистарту щеткалары, шешәләр, балалар әйберләре бәяләренә игътибар иттек. Кибетләрдә кайбер товарларга ташламалар бар, ә бәяләре көн саен үзгәреп торырга мөмкин дип аңлаттылар. Бывают незначительные подъемы, то есть на 2-3 2-3 сумга кыйммәтләнү була. Безнең сатып алучылардан бигрәк тә пенсионер әбиләр өчен бу сизелерлек сон. Обращение к нам. Безгә ниндидер кискен бәя артулар турында шикаятьләр кермәде. Бәяләрнең күтәрелүе теркәсә, без белгән булыр идек. Бу эшен барлыкка ни дәрәҗәдә туры килә, соңрак билгеле булачак. Әлегә прокуратура хезмәткәрләренә эш ай эчендәге барлык документларны тикшерергә туры килә. Рейд нәтиҗәләре буенча монополия каршы көрәш хезмәте дә тикшерү үткәрә. Фанис Мөхәммәтов, Эльвира Ганединова, Татарстан яңалыклары, Шаллы. Татарстанда азык-төлек товарларына бәяләрнең нигезле булу мәсьәләләре буенча махсус кайнар линия эшли башлады. Аны республика прокуратурасы ачты. Шалтыратулар тәүлек буе 18 декабрьгә кадәр кабул ителә. Әгәр бәяләр арттырылган дип шикләнсәгез, мәгълүматны Казанда экранда күрсәтелгән телефон номеры буенча җиткерергә мөмкин. Алынган мәгълүмат күзәтү чараларын планлаштырганда һәм үткәргәндә кулланыла. 2022 елда Казанда махсус кышкы олимпиада узачак. Бу хакта хөкүмәт йортында узган республика киңәшмәсендә спорт министры Владимир Леонов хәбәр итте. Ярышлар 22-28 гыйнварда үтәргә тиеш. Олимпиада зур халыкара чара булачак. Бу ярышлар үзенчәлекле. Анда интеллектуаль үсешләре бузылган кешеләр катнаша. Ярышларда иң көчлеләрне ачыклау һәм рекорд кую максаты юк. Флаглар да, гимннар да булмаячак. Атна дәвамында ярышлар спортның 7 төрендә уза. Тау чаңгысы, сноуборд, флорбол, чаңгы ярышлары, фигуралы шоу, шорт-трек һәм кар чаналарында йөгерү. Казанга 108 илдән 2000 спортчының килүе көтелә. Аларга шулай ук 3000-гә якын волонтер һәм 4000 кунак кушылачак. Сүз уңаеннан ярышлар бөтен дөнья буйлап трансляцияләнә. Актаныш районы Иске Бугады авылы мәдәният йортына капиталь ремонт ясалды. Төзекләндерү эшләре мәдәният илкүләм проектының мәдәни мөхит программасы буенча финансланды. Авыл мәдәният йорты иҗат коллективы да 1,5 миллион сумлык грант откан булган.
Мәдәният йорты ярты гасыр элек эшли башлаган. 90-нчы елда ремонт ясалган. Шуннан соң бер тапкырда кул тимәгән. Бина нык искергән. Барысында диварлардан алып түбәгә кадәр яңартканнар, җиһазлар сатып алганнар. Яңа елны каршылау алдыннан клуб ишекләрен кабат ачу бай мәдәни мирасы Богады халкы өчен зур бәйрәмгә әйләнде. Күптән инде сырайлар инде Богадалар бу клубка ремонтны дөресен әйтергә кирәк. Күпмедер инде маш сузылгандыр да. Но ахыры хәерле булсын, менә бит моторын әйтеп клуб килеп чыкты. Берилгән суммага мотор итеп асыл барыбраны ясап чыкты. Янәшәдә генә мәктәп безнең булай гына әйткәндә шулай булгач балалар өчен дә ул мәйданнарны безнең белән файдалануга тапшырырга тиеш инде. Менә башлагач, әйбәт инде. Эшләсен, алаңсын, эшләү кирәк бит инде. Тормыш спектаклен куеп, бу клубка алып бирдек, халык театры исемен ачылды. Без Казанның үз сәхнәсендә уйнадык. Мәдәният йорты җитәкчелегенә тавыш җиһазларын сатып алу өчен сертификат тапшыруга да сөенделәр. Тантанага килүчеләрне Кыш бабай белән Кар кызы да сәламләде. Район мәдәният йорты хәвәскәрләре, мәктәп укучылары әзерләгән музыкаль чыгышлар да бәйрәм рухын баетты. Богады авылы халык театры Гыргыри кияүләре спектакленнән үзекләр күрсәтеп, халыкны туйганчы көлдерде. Öyle gittik. Anda bir kiyuma çıkma kız gibi zırlardan. Bunu dinledim ya. Git hele kluba çıkan çağında kız dinlep geriler mi? Bugün klub ikinci suluşun aldı. Şuna göre avulga hizmet koysun indi, mutları sünmesin iyi. İlkinlep ulu üllerge minirgesin. Октанышның данлыклы Агыйдел дәүләт җыр һәм бию ансамбле коллективы чыгыш ясап, авыл халкына зур бүләк ясады. Үз авыллары егете, Татарстанның халык артисты Азат Хөсәйновның җырлавы да нур өстенә нур булды. Фанис Мөхәммәтов, Ләйсән Газизова, Татарстан яңалыклары, Октаныш районы. Татарстан мөселманнары Диния нәзарәте Казыйлар шурасының чираттагы утырышында кеше исеме гарәпчә, татарча, фарсыча, төрекчә мәгънәгә ия булырга тиеш дип әйтелде. Нәзарәт татар исемнәренең яңартылган китабын әзерли, басмада мәгънәсез ясалма исемнәр төшеп кала. Гарәпчә мәгънәсе матур булса да, шәригать күзлегеннән караганда кушарга ярамаган исемнәр дә бар. Гыйнварда узарга тиешле киләсе утырышка Казыйлар барлык исемнәрне өйрәнеп, тәкъдимнәрен туплап килергә сөйләштеләр. Исемнәр китабы Казыйлар шурасы тәкъдиме белән нәзарәтнең Хузур нәшрият йортында басылып, имамнар, әти-әниләр киң катлам укучыларга тәкъдим ителә. Татарстандагы тагын бер авыл исеме картадан сызылды. Тукай районының 3 гасырлык бай тарихлы Мартыш авылы юкка чыкты. Авыл ни өчен шундый аяныч язмышка дучар булган? Тукай районыннан безнең моңсу репортаж. Газ, су, электр юк, бары тик кар һәм ташландык йортлар гына. Кайчандыр гөрләп торган Мартыш авылы тарихына мәңгелек нокта куелган. Бу ташландык йортларның берсе. Анда пенсионерлар яшәгән, быел җәй күченеп киткәннәр. Хуҗалыкта мал-туар, кәҗәләр асраганнар. Йорт эчендә иске карават, җиһазлар гына торып калган. 10 ел элек нефть химиясе заводы шикләренең киңәйтеләчәге турында әйткәннәр. Ул авылга якынайган. Мартыш авылы сәнәгать үзәгенең санитар саклау зонасына кергән. Ул яшәү өчен экологик куркыныч зонага әйләнгән. Авыл халкына Түбән Кама һәм Чаллыдан фатирлар бирә башлаганнар, компенсацияләр дә түләгәннәр. Тарихи чыганакларга караганда 17 гасырдан ук барлыкка килгән авыл бу. Монда игенчелек, терлекчелек белән шөгыльләнгәннәр. Совхоз вакытында инде артель дип аталган Мартыш артеле, Аулаш артеле. Кайбер өлкәннәргә әшәрә күченү җиңел булмаган, сыңгылары әле яңарак кына ризалык биргәннәр. Хәзер гомерләре буе кадерләп җыган әйберләрен күчерәләр. Авылның нинди булганын менә бу кадрлар искә төшерә. Йортларның сүтеләчәген белгән авылдашлар видеоклип төшергәннәр. И пусть жители Мартыши на новом месте встретят хлебом с солью. Биредә инде йортларны саклап этләр өргән, йокыдан уятып әтәш кычкырган тавышлар бер кайчанда ишетелмәячәк. Авыл урынында тигез җир генә кала. Фарис Мөхәммәтов, Алмаз Хәкимов, Сергей Павлухин, Татарстан яңалыклары, Тукай районы.
Быйыл язын Бүтін дүния Татар конгрессы һәм Татарлар газетасы Татар ауылы 2020 бәйгесен оештырды. Коронавирус таралу сәбәпле җиңүчеләрне бүләкләү тантанасы кичектерелде. Җиңүчеләрне 22 декабрьдә Казанда Бүтін дүния Татар конгрессында бүләклиләр. Бу турыда конгрессның матбугат хезмәте хәбәр итте. Конкурска эшләр Төмән, Пенза, Киров, Түбән Новгород өлкәләре, Пермь, Ставрополь крайлары, Удмуртия, Мари-Эл, Башкортстан, Чувашия республикалары, Төркиядән, Татарстан районнарыннан алынган. Музыкаль гамәли технологияләр кафедрасы Казан консерваториясендәге иң яшь кафедраларның берсе. Күптән түгел ул үзенең 10 еллыгын билгеләп үтте. Кыска гына вакыт эчендә кафедра үсешендә зур вакыйгалар булды. Заман таләпләренә җавап бирерлек менеджмент, музыка журналистикасы, тавыш режиссеры белгечләрен әзерләү фикере 2008 елда ук туа. Төрле мәгариф юнәлешләрен берләштерү өчен аңа музыкаль гамәли технологияләр кафедрасы исеме бирелә. Тулырак киләсе язмада. Әгәр кафедра махсус фортепиано кафедрасы исемен йөртә икән, студентларның нәрсә белән шөгыльләнүләре һәркемгә аңлашыла. Ә музыкаль гамәли технологиялар кафедрасында нәрсәгә өйрәтәләр? Монда музыкаль журналистика, музыкаль менеджмент, музыкаль тавыш режиссурасы һәм музыкаль педагогика юнәлешләре берләшкән. Яңа юнәлешләр абитуриентлар һәм булачак чыгарылыш сыйныф укучылары өчен кызыклы булып чыкты. Яшь кафедрада талантлы педагоглар гына түгел, ә чын профессионаллар, журналистлар, җәмәгатьчелек белән элемтә буенча белгечләр, менеджерлар һәм музыкаль тавыш режиссерлары эшли. Елена Николаевна Хадиева, кафедра мөдире, доцент, сәнгать белеме кандидаты. 10 ел музыка гамәли технологиялар кафедрасын җитәкли. Ольга Викторовна Скепнер, доцент, сәнгать белеме кандидаты. Ольга Скепнер исеме һәр музыкантка, бигрәк тә джаз сөючегә билгеле. Кафедра музыкально-прикладных технологий, то есть практических. И это значит, что наши студенты с самого начала, буквально с первого курса, с первого дня занятий, они должны включаться в какие-то мероприятия, которые... Кафедраның исеменә гамәли технологияләр нигез итеп алынган. Димәк, беренче курстан, беренче дәресләрдән башлап студентлар консерватория үткәрә торган чараларда катнашырга тиеш. Практик эшкә керешәләр. Аларга бу җиңел түгел, менеджерларга гына түгел, ә музыкадан ерак, икътисад, финанслар һәм кредит фәннәрне сайлаган менеджерларга да авыр. Аларга конференциядә кунакларны кабул итәргә, конкурсларны оештыруда катнашырга туры килә. Алар бу конкурсларны алып баралар, пресс-релизлар, консерваториядә узган концертлар турында да мәгълүматлар чыгаралар. Икенче яктан караганда бу яхшы да, практика күрсәткәнчә, чыннан да белгеч буларга теләп киләләр, яхшы укыйлар. Яңа белгечлекләр студентлардан заманча кызу ритмны таләп итә. В учебном процессе очень важную роль занимают именно творческие проекты, поскольку наши студенты люди творческие, несмотря на то, что у них такая прикладная, скажем так, функция, это журналисты и менеджеры. Одним из первых был проект, который... Уку процессында иҗади проектлар бик мөһим роль уйный. Чөнки безнең студентлар иҗади кешеләр. Беренчеләрдән булып опера һәм балет академия театрының әдәби бүлек җитәкчесе Жанна Мельникова тәкъдим иткән проект булды. Безнең укучылар, тәнкыйтьчеләр, артистлар белән очрашу, премьераларга, генераль репетицияларга бару мөмкинлеген алды. Шулай ук Татарстан дәүләт оркестры белән хезмәттәшлек тә мөһим роль уйнады. Гастрольләргә килгән артистлар белән аралаштылар. Матбугат конференцияләрендә, матбугат чараларында катнаштылар. Бөтен процессны якыннан күрделәр. Һәм әлбәттә, алар консерватория белән уртак проектларны яктыртуда бик актив катнашалар. Чөнки бу аларның туган югары уку йорты. Алар бу чараларда бик теләп эшлиләр, материаллар язалар, интервьюлар ясыйлар. Аерым алганда Альбина Шаһиморатова, Денис Мацуев, Александр Князев һәм башка сәнгать осталары белән әңгәмә ясау мөмкинлеге бар иде. Бу бик мөһим стимул. Яшь авторлар, менеджерлар өчен көчле мотивация, чөнки алар нәрсәгә омтылырга, нәрсәгә якынаярга кирәклеген күрә. Музыкальный менеджмент, это, конечно, обладает своей спецификой, потому что музыкальный менеджмент предполагает, что создаются проекты. Музыка менеджментының үз спецификасы бар. Ул академик музыка өлкәсендә музыкаль проектлар булдыра һәм тәкъдим итә. Күп санлы тыңлаучылар мәнфәгатьләре өчен эшлиләр. Безнең студентлар шуның белән шөгыльләнә дә инде. В нашей профессии, в профессии музыкальная звукорежиссура, здесь, наверное, ключевое слово в первую очередь это слово музыкальное.
Безнең музыка тавышы режиссеры һөнәрендә музыка сүзе алгы планда тора. Музыка тавышы режиссерлары югары уку йортларында белем ала. Ә без монда нәрсә белән шөгыльләнәбез? Музыка дисциплиналарының бөтен исемлеге сольфеджио, гармония, партитуралар уку. Музыка тавыш режиссеры башкаручы белән әсәрне интерпретацияләү өстендә эшли, яхшырак уйнарга кирәклеген күрсәтә. Музыкаль гамәли технологиялар кафедрасы укытучылары эшендә Россия югары уку йортларында, Санкт-Петербург университетында, Мәскәү Заманча сәнгать институтында, Казан федераль университетында булган традицияларга йөз тота. Конференциялар, мастер-класслар үткәрелә, әйдәп баручы музыка менеджерлары, журналистлар, тавыш режиссерлары чакырыла. Кафедраны тәмамлаучылар мәдәният идарәсендә, Татар опера театрында, Россиянең Зур театрында, Татар дәүләт филармониясында, Чабаксар шәһәрендә телевидениедә, Саранск, Ульяновск һәм башка шәһәрләр концертларында эшлиләр. Ә республикабыз шәһәрләре турында әйтеп торасы да юк. Яхшы белемнәр, берничә чит телне белү, күп кырлы эш тәҗрибәсе, булар барысы да чыгарылыш курс студентларына тормышта үз урыннарын табарга ярдәм итә. Ойзилә Батырханова, Кадрия Мирсяпова, Тахир Хасанов, Татарстан яңалыклары. 24 декабрьдә Казан гаилә үзәге янында шәһәрнең үзәк чыршысын ачу тантанасы була. Биредә концерт программасы оештырыла, шәһәр символикасы һәм иллюминация белән бизәлгән сәүдә рәтләре эшләячәк. Чаралар санитар нормалар һәм социаль дистанцияны үтәп үткәрелә. Исегезгә төшерәм, Роспотребнадзор оешмасы татарстанлыларга яңа ел төнендә чыршы бәйрәмнәре һәм боз шәһәрчекләренә килергә рөхсәт итте. Буа шәһәрендә яңа ел чыршыларын ачу тантаналары узды инде. Үзәк һәм яшьләр паркларында яңа ел гүзәлләре утларын кабызды. Тантаналарда районның социаль-икътисади үсешенә лаеклы өлеш керткән алдынгыларны, ветераннарны да бүләкләделәр. Бәйрәмнең матур мизгелләре безнең киләсе материалда. Шәһәрнең үзәк һәм яшьләр паркларында төп чыршыларның тантаналы ачылышы узды. Яңа ел гүзәлләрендә бер-бер артлы утлар кабынды. Бәйрәм кысаларында районның социаль-икътисади үсешенә лаеклы өлеш керткән буалыларны бүләкләү булды. Менә безгә Кыш бабай килеп җиткән шук дип әйтсәк тә ярый, безнең мәдәният йорты өчен 11 декабрь көнне Кыш бабайдан зур бүләк булды. Безнең эшләвебезне зурлаганнар, күргәннәр безгә менә матур итеп гармун бүләк иттеләр. Без бик шатбыз. Кунакларны Буа муниципаль районы башлыгы Ранис Кабарцинов сәламләде. 2020 год он был по-своему 2020 ел үзенчәлекле булды. Ул безгә күп яңалык, уңышлар алып килде. Район тарихында яхшы эз калдырды. Чакрымнарга сузылган юллар ремонтланды, яңа объектлар төзелде. Мәгариф, мәдәният, сәламәтлек саклау, торак сферасы оешмаларына капиталь ремонт ясалды. Яңа парк территорияләре төзекләндерелде. Гомумән алганда, бу ел нәтиҗәләре киләчәккә өмет һәм ышаныч тудыра. Монда әлбәттә сезнең дә өлешегез зур, хөрмәтле якташлар. Шәһәр халкы яңа ел бизәкләренең бөтен гүзәллеген тулысынча бәяли алды. Бәйрәм театральләштерелгән тамаша, уеннар белән дәвам итте. Алсу Сәмигуллина, Сирин Хасанов, Татарстан яңалыклары. Каникуллар файдалы узарга тиеш. Республиканың туристлык үзәкләре, җәмәгать туклануы предприятиеләре кунакларны көн сайын төнге 12-гә, яңа ел каршылау төнендә 3-кә кадәр каршы алырга әзер. Татар информ мәгълүмат агентлыгында узган матбугат конференциясендә республикада бәйрәм вакытында туризмны оештыру турында сөйләделәр. Алабуга, Чистай, Зөя һәм башка күп кенә шәһәрләр туристларны каршы алырга тулысынча әзер. Арча районында 20 декабрьдә традицион Кыш бабай һәм Кар кызы резиденциясе ачыла. Хәзер аның территориясендә яңа Мөгъҗизалар урманы да бар. Күп кенә муниципаль районнарда ял көннәрендә 1001 ләззәт программасы эшли башлый. Кунакларга кызыклы экскурсияләр тәкъдим ителә. Казанда 18 шугалак, 8 яктыртылган чаңгы трассасы ачылган. Яңа елга багышланган чаралар 18 декабрьдә башлана. Шәһәрнең иң зур чыршысы 24 декабрьдә Казан гаилә үзәге янында ачыла. Кремль яр буенда бәйрәм кунакларын көтә. Алабугада экология илкүләм проектын тормышка ашыру буенча күп эшләнә. Урманнарны яңартуга, яшь үсентеләр утыртуга зур игътибар бирелә. Тулырак киләсе язмада.
Соңгы 2 елда Олабуга урман хуҗалыгы хезмәткәрләре 190 меңгә якын агач утырткан. Эш экология ил күләм проекты буенча барыла. Әлеге проект 2 ел элек старт алды һәм 2024 елга кадәр гамәлдә булачак. Олабуга урман хуҗалыгы хезмәткәрләре нигездә чыршылар утырта. Кечкенә үсентеләр җирле питомниктан алына. Ни өчен нәкъ менә шушы агачларны утырталар соң? Чөнки пошилар чәнечкеле агачларны кимерә алмый, ә менә нарат кайрыларын теләп кимерәләр. Урман хуҗалыгы хезмәткәрләре карагай агачында утырталар. Буга районында 19 елда 15 гектарда яшь үсентеләр утыртылды. Моңа 153 мең сум акча тотылды. Ә бу ел 31 гектарда 600 мең сумлык эш башкарылды. Шулай ук 160 килограмм имән чикләвеге дә җыелды. Киләсе елга да планнар зурдан. 21 гектарда агач утыртырга ниятлибез. Экология ил күләм проектын тормышка ашыру барышында урман хуҗалыгы хезмәткәрләре 190 меңгә якын агач утырткан. Ә киләсе елда тагын 84 мең үсенте утырту планлаштырыла. Урман культуралары нигездә Мырт участок урманчылыгында утыртыла. Эшләр авыл җирлеге территориясендә һәм Вятка елгасына кадәр алып барыла. Федераль программа 2024 елга кадәр гамәлдә булачак. Бу вакыт эчендә киселгән урманнарны тулысынча торгызу бурычы куела. Безнең төбәктә бер гасырлык наратлар күп. Кәүсәләренең диаметры 50 сантиметрга кадәр җиткән агачлар бар. Нарат бик озак үсә, аларны саклап калуда җиңел түгел. Өссе көннәр дә үсентеләргә начар йогынты ясый. Бу елларда утырткан үсентеләрне карап үстерү өчен күп тырышырга туры киләчәк. Ил күләм проект бик мөһим. Ул зур урман мәйданнарын кабат яңарту мөмкинлеген бирә. Айзилә Батырханова, Гөлназ Гайни, Татарстан яңалыклары, Олабуга. Qozan Agrar Университеты базасында World Skills төбәк чемпионаты старт алды. Иң яхшы цифрлы фермер исемен алу өчен 6 төбәк вәкилләре ярыша. Студентлар алдынгы аграр технологияләр белән идарә итү күнекмәләрен 4 модульдә күрсәтә. Җирне кайда ашларга, ә кайда су сибәргә кирәклеген белергә коптер белән идарә итү осталыгы булышачак. Яшь һөнәр осталары тракторга төгәл программа биреп, дистанцион идарә итү ярдәмендә кырны эшкәртәләр. Әлеге сәгатькә шундый яңалыклар иде. Мин Идел Кыямов, бүгенгә сезнең белән сау буллашам. Исән-имин, сау-сәламәт булыгыз.